Эфирде яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Татнефть профсоюз әгъзалары үз тавышларын бирде. Хисап сайлау конференциясында башкарылган эшкә нәтиҗә һәм үсеш стратегиясын билгеләделәр. И ваша работа в области социального партнерства, она является отличной. Онытылган пычмак, Кәви-Нәҗми урамында яшәүчеләр уңайсызлыкларга зарлана. Монда ут юк, кап-караңгы, теңне вообще бик опасно. В общем, йөрергә дә. Азнакайлылар ана телендә яза. Татарча диктант акциясе халыкны берләштерә. Инде үземне татар телен камил беләм дисәм дә, елда үземә ниндидер ачышлар ясыйм. Атна гадәттәгечә гомум шәһәр киңәшмәсеннән башланды. Бирдә район башлыгы киләсе елның иң мөһим һәм әһәмиятле даталарының берсе җиңүнең 80 еллыгы белән бәйле булуын билгеләп үтте. Район башлыгы юбилей датасына багышланган тантаналар планын формалаштыру буенча йөкләмәләр бирде. Җаваплы оешма һәм идарә җитәкчеләренә сыйфатлы патриотик чаралар турында уйлану бурычы куелды. Бу үсеп килүче буын өчен аеруча мөһим, диде ул. Это очень важно будет для того, чтобы актуализировать память и информацию, которую мы должны довести до нашего подрастающего поколения. И, конечно, как мы охватим вниманием всех, кто причастен к этой великой победе. Эшкә барысы да кертелергә тиеш. Бөек җиңүнең 80 еллыгы 2025 ел календаре буенча мөһим вакыйга һәм без аны лаеклы итеп уздырырга тиеш дип билгеләп үтте район башлыгы. Моннан тыш Тимур Нагуманов барлык һәйкәлләрнең торышын бәяләүне һәм кирәк булган урыннарда косметик ремонт эшләрен планлаштыруны йөкләде. Значит, я просил бы коллег глав поселений особо посмотреть, проанализировать, что сейчас происходит с памятниками, в каком они состоянии. На весну у нас времени будет критически мало, но этого времени должно быть, как бы его мало не было, достаточно для того, чтобы мы порядок там навели. Истәргә кирәк, бөек җиңүнең бәйрәм итү кысаларында тиешле чакыруларның мөһимлеген исәпкә алып, 2025 ел Татарстан Республикасында ватанны саклаучылар елы дип игълан ителде. Татнефть төркеме оешмалары хезмәткәрләрнең хезмәт хокукларын үтәүне тәкъмин итү буенча эш нәтиҗәләрен ассызыклап, киләчәккә өстенлекле бурычлар билгеләнде. Татнефть профсоюзының 12нче хисап сайлау конференциясе Нефтче мәдәният сараенда узды. Тулырак алдагы минутларда. Конференция эшендә компаниянең генераль директоры Наил Мәганов, Татарстан Республикасы профсоюзлар федерациясе рәисе Елена Кузьмичева, Россия нефтегазстрой профсоюзы рәисе Александр Корчагин, Россия бәйсез профсоюзлар федерациясе рәисе урынбасары Давид Кришталь, нефтчеләрнең профсоюз оешмаларыннан делегатлар катнашты. Чакырылучылар хисап чорында Татнефть профсоюзы эшенә бер тавыш югары бәя бирделәр. Мәсәлән, Елена Кузьмичева үз чыгышында оешманы бөтен дөньяга билгеле социаль юнәлешле компания, инженерлык фикерле яшьләрне укыту, тәрбияләү, ветераннарга ярдәм итү үрнәге дип билгеләп үтте. 2015 елгы социаль партнерлык турындагы рәис указы тулысынча гамәлгә ашырылуын да ассызыклады. Можно в полной мере сказать, что указ президента Республики Татарстан 2015 года о социальном партнерстве реализован в полной мере. И ваша работа в области социального партнерства, она является отличный. Очрашу барышында Татнефть профсоюзының алдынгы актив әгъзаларын бүләкләү тантанасы узды. Кунаклар 23 ел профсоюз оешмасын җитәкләгән Татнефть профсоюзының элекке рәисе Гомәр Яруллинга аерым игътибар бирде. Ул Россия бәйсез профсоюзлар федерациясе президентының рәхмәте белән билгеләп үтелде. Благодарность президента Федерации независимых профсоюзов России объявлена. Наил Мәганов тәкъдиме буенча конференция делегатлары яңа 5 еллык мөддәткә Татнефть профсоюз рәисе Рифдар Хамадияровны сайладылар. Ул исә оешма юнәлешенә бәйле якындагы елларга планнар билгеләде. Өстенлекле юнәлешләр арасында хезмәт иминлеге һәм хезмәтне саклау, профсоюз әгъзаларының хокукларын һәм мәнфәгатьләрен яклау, социаль-икътисади эшчәнлек, яшьләр белән эшләү тора. Если мы будем выстраивать работу именно в этом направлении,
Әгәр дә без нәкъ менә шушы юнәлештә эш алып барсак, бу безнең компанияне, аның капитализациясен, табышын арттырырга мөмкинлек бирәчәк. Ахыр чиктә ул безнең өчен социаль ташламалар, гарантияләр. Без яшәгән шәһәрләребез һәм авылларыбыз иминлеге белән кайтырга тиеш. Благополучие наших городов и сел, где мы вместе с вами проживаем. Моннан тыш профсоюз комитеты составы ревизия комиссиясе делегатлар итеп билгеләнде. Россия нефтегазстрой профсоюзы съездларында һәм Татарстан профсоюзлар федерациясенең хисап сайлау конференциясендә вәкилләр һәм җитәкче органнарга кандидатлар сайланды. Шәһәр үзәгендә узган гасырларда кебек яшибез. Әнә шул сүзләр белән Әлмәтнең Кави Нәҗми урамында яшәүчеләр инфраструктура булмаудан зарлана. Алар әйтүенчә, Әлмәтнең бу участогы хакимият тарафыннан онтылган. Уңай шартлар булмау олыларга да, кешеләргә дә күп кыенлыклар тудыра. Монда ут юк, кап-караңгы, теңнә вообще бик опасно. В общем, йөрергә дә ут та юк, освещение да юк. Кави Нәҗми урамында яшәүчеләр гаризалар язарга һәм администрациягә йөрергә инде арыганнар. Айдар Гарифуллин сүзләренчә, биредәге халык узган гасыр башындагы кебек яши. Пычракта һәм караңгыда йөри. Урамда җәяүлеләр өчен сукмаклар да, велосипед юллары да юк. Балалар мәктәпкә машина юлы буйлап пычрактан барырга мәҗбүр. Урамның бер өлешендә яктырту белән дә проблемалар. Баганалар утыртылган, тик ут көйләнмәгән. Урам шәһәр үзәгендә булуга карамастан, биредә үзәкләштерелгән су линиясе дә, канализация системасы да юк. Централизованный суда юк, канализация да юк. Шәһәр ортасында как бы яшибез, но авылдагы сыман. Вот шундай безгә шул ярдәм кирәк инде әзгенә облагоустройтикләргә. Айдар Гарифуллин сүзләрен башка күршеләр дә хуплый. Шәһәрдәгечә яшисе килә диялар. Находимся в центре города. Мин күршем әйткәннәрне тулысынча хуплыйм. Шәһәр үзәгендә торсак та, бернинди коммуникацияләр дә юк бездә. Шәһәребез администрациясенең безгә игътибар итүен сорыйбыз. Безнең проблемаларны чишеп, юлларны тиешле хәлгә китерсеннәр иде. И вообще дороги. Биредә яшәүчеләр Бигәш елгасының торышына да зарлана. Аның яр буйларында куе булып куаклар һәм агачлар үссә, суда көнкүреш калдыклары. Биредә яшәүчеләрне борчый торган тагын бер проблема ул әлеге күпер. Өлкән кешеләргә аңа менү кыенлыклар тудыра. Шуңа күрә аларга әлеге күперне урап әйләнеп үтәргә кирәк. Юлларның төзеклегенә килгәндә, Әлмәт шәһәре прокуратурасы 2023 елда ук тикшерү уздыра һәм башкарма комитетка җәяүлеләр юлларын җиһазлау мөмкинлеген карау турында хат җибәрә. Ел ярым узуга карамастан, нәтиҗә һаман юк. Шәһәр администрациясе вәзгыятькә ачыклык кертүдән баш тартты. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүтін дөнья татарча диктант акциясына ознакайлылар да кушылды. Татарча диктант яз, әдәби телдә дөрес сөйләм һәм дөрес язу күнекмәләрен үстерү, татар теленә кызыксынуны арттыру, орфографик һәм грамматик хаталар ясамыйча язу теләге уяту, татар теле белгечләрен һәм туган тел укытучыларын тагын да популярлаштыру максатыннан үткәрелә. Мондый чара районның барлык мәктәпләрендә, китапханәләрдә дә зур оешканлык белән узды. Бу хакта тулырак алдагы видео язмада. Акция Татарстан Республикасының татар халкының милли үзенчәлекләрен саклау дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында уздырылды. Азнакай үзәк район китапханәсенә дә 40-тан артык кеше килгән иде. Кемдер беренче тапкыр яза, кемдер ел саен катнаша. Мин инде үзем татар мәктәбен тәмамласам да, елда әле менә үземнең белемнәремне татарча диктант язып тикшерәм. Инде үземне татар телен камил беләм дисәм дә, елда үземә ниндидер ачышлар ясыйм. Быел инде менә диктант язырга килгән һәрбер кешегә уңышлар телим. Диктант Шәриф Камалның Матур туганда әсәре буенча язылды. Текстны бу өлкәдә күп еллар тәҗрибәсе булган Ләйсән Габдуллина укыды. Ялтырап яткан агым су буйлап, еракларга сузылып киткән куе урманлык. Коралҗым яшел ефәк чаршау төсле күперелеп, дулкынланып тора. Агым су төбендә чагылган хәлдә күз карашларны камаштыра, иркәли. Диктант язуда теләге булган һәркем катнаша алды һәм ул 3 көн дәвам итте. Үзек бик матур иде. Мин инде үзем татарча укыгачтан, миңа бу татарча диктантны язу бик җиңел булды. Текст бик күңелле, бик матур иде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай район үзәк китапханәсендә күп кенә шигырьләр һәм җырлар авторы Арнис Абдуллинның 70 яшьлек юбилей кичәсе узды. Арнис Зәки улы Абдуллин 1954 елның 7 ноябрендә Азнакай районы Балтач авылында ишле гаиләдә уртанчы бала булып дөньяга килә.
Түйке 8 еллык мәктәбін тәмамлағаннан соң Баулы шәһәрендә электромонтер һөнәрен үзләштерә. Әлмәт шәһәрендә шоферлыкка укый. Лениногорскида нефтчеләр техникумының кичке бүлеген сыңрак эшләгән чорда читтән торып Казан технология университетын тәмамлый. Иҗади кичәдә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Арнис Абдуллин үз шигырьләрен мәктәп елларында иҗат итә башлый. Аның әсәрләрендә туган як мәхәббәт темасы зур урын алган. Язларда килде күңелгә, сагышны оныттырды. Чыгарып туры юлыма, қолға каләм тоттырды. Birinci kitabım benim Bәхет алмасы деген kitap. İkinci kitabım çıktı Алтын dağa деген. Менә üçüncüsü indi Үзем булып калам деген kitap. Ул типографияда чыгу алдында тора инде. Кичәгә Арнис Абдуллинның тормыш иптәше туганнары, иҗатташ дуслары җыйналган иде. Бик уңган гаилә, бик булган гаилә, искитмәле гаилә. Менә барсында кунак астына алып, балаларны, оныкларны үстерделәр. Арнис абый Абдуллин иҗатында балалар турында да яза. Күңелле балачак исемле җыры белән республика бәйгесендә җиңүдә яулыйлар. Кичәдә Арнис Абдуллин сүзләренә иҗат ителгән җырлар да яңгырый. Хәзерге көндә ул иҗат иткән 15 җыр дөнья күргән. Сафуан Хабиров, Ландыш Шәрәфиева кебек танылган композиторлар иҗат иткән җырларны район артистлары һәм сәнгать мәктәбе укучылары башкарды. Арнис абый шигырьләр белән генә түгел, рәсем сәнгате белән дә мавыга. Бәйрәм залында аның картиналар күргәзмәсе дә тәкъдим ителде. 70 яшен тутырса да, Арнис Абдуллин әле бүген дә сафта. Үз хезмәтенә тугры калып, мәктәп укучылары автобусында эшли бирә. Арнис абыйның җырларында кулланабыз, бик яратып җырлыйлар. Шулай ук музыка мәктәбендә дә, шулай ук безнең мәдәният сараенда да аның җырларын инде бик яратып башкаралар. Шулай ук инде Арнис абыйны без шофер буларак та беләбез. Аңа инде киләчәктә иҗади уңышлар телибез. Иҗади кичә ихлас теләкләргә, бүләкләргә, күңелле чыгышларга бай булды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда мәктәп укучыларының углерод изе турында әйтер сүзләре бар дип исемләнгән ток-шоу узды. Ул Татнефть компаниясе һәм киләчәк образы Бөтен Россия мәгариф проекты тарафыннан оештырылган 1 ел эчендә узган фәнни тикшеренүләрнең йомгаклау чарасы. Ток-шоуда республиканың 8 районыннан мәктәп укучылары үз эшләренең нәтиҗәләрен күрсәтте. Тулырак Алсын Нуриева материалында. Углерод изләгәндә ул фәнни популяр проект. Аның кысаларында укучылар махсус чемоданнар ярдәмендә углерод изен санарга һәм экология файдасына сайлау ясарга өйрәнәләр. Чем пойти в магазин, нужно для начала сделать углеродный расчет. Укучылар зур сәхнәдә үзләренең хисаплары һәм нәтиҗәләре турында сөйләделәр. Бу эштә аларга йолдызлы кунаклар ярдәм итте. Алар яшь тикшеренүчеләрнең чыгышларын бәяләде һәм үз күзәтүләре белән уртаклашты. Мисал өчен Татнефть профсоюзы рәисе Рифдар Хамадияров кешедә башка кешеләргә ярдәм итү омтылышын формалаштыруның иң яхшы ысулы шәхси үрнәк дип сөйләде. Я считаю, что вот такими словами «давай, ты должен сходить» или там никогда это не работает. Работает только личный пример. Углерод изен исәпләп 8нче сыйныф укучылары циркуляр икътисад, киләчәк шәһәрен моделләштерү, яңартыла торган энергияның өстенлекләре турында белделәр. Аркадий Федоров яшь галимнәр җитәкчелегендә углерод изен исәпләргә өйрәнү һәм яңа материалны үзләштерү җиңел булды дип сөйли. У нас получается учительница биологии, моя классная руководительница. Биология укытучысы минем сыйныф җитәкчем. Ул безгә тикшеренү проекты турында сөйләде һәм кемнең катнашырга теләвен сорады. Мин экология заманның иң мөһим темаларының берсе дип саныйм. Шуңа кызыксындым. Безгә бирелгән чемодан һәм журналларда барысы да балалар телендә ачык һәм җентекләп тасвирланган иде. Олылар да һәрвакыт ярдәм иттеләр. Шуңа күрә углерод изен исәпләгәндә кыенлыклар тумады. И рассчитать углеродный след. Но все-таки мы вчетвером, вот именно ребята, научились рассчитывать углеродный след по теме, как заботиться о животных. Татарстанда әлеге фәнни популяр проект 3нче ел гамәлгә ашырыла. Тикшеренүләрнең темалары һәрвакыт яңа һәм аларны мәктәп укучылары үзләре сайлый. Укытучылар, галимнәр, рәссамнар алар нигезендә биремнәр, реквизитлар һәм экопредметлар белән тикшеренү чемоданнары формалаштыра. Һәркемнең үз төсе һәм тормышта актуаль булган тикшеренү темасы. Быел ел дәвамында республиканың 62 торак пунктыннан 1000 катнашучы 3 тема буенча углерод изен исәпли. Бу хайваннар турында кайгырту, өлкәннәргә ярдәм итү һәм
эко-проект булдыру темалары. Наша задача показать им, Безнең бурыч үзләрен кызыксындырган теләсән ди теманы углерод эзе күзлегеннән чыгып исәпләп була икәнен күрсәтү. Һәм нәкъ менә шул әлеге эшкә шундый җанлы кызыксыну уятырга мөмкинлек бирә дә инде. Алар асылда үз тормышлары һәм үз мавыгылары турында саный булып чыга. по сути, вот про свою жизнь, про свои влечения. Оештыручылар киләсе елда яңа районнар өстәлер һәм катнашчылар саны артыр дип өметләнәләр. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының тур трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат, хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы султама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарышларыбызда кулланылса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.